Чираттагы кытлау хатыбыз Новоспасская бистәсенә ача. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Хамзин Рөстәм Хаким улы каршылый. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Марифа Фатиховна. Уллары Рафик, Наил гаиләләре белән. Кодалары Мәзитовлар гаиләсе, Закария Зиннатуллович һәм Фәимә Ахатовна. Кодалары Туктабаева Фирдаус Мәкәримовна һәм Хисматов Ришат Минсахиевич Самара шәһәреннән кытлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. 1960 елның 1 салкын кыш көнендә Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында дөньяга безнең якын кешебез килгән. Башлап мәктәп, аннары яшьлек еллары. 1981 елны гомерлек юлдашы әниебез Марифа Фатиховнаны очратып гаилә коралар һәм 1985 елда Новоспасск бистәсенә күчеп китәләр. 35 ел инде алар шушында мәхәббәттә һәм хөрмәттә икәү бар авырлыкларны да җиңеп чыгып яшәп киләләр. Ике уллары, ике лачыннары да инде үсеп җитеп, аларга оныклар бүләк иттеләр. Күчеп килгән елыннан бирле ул бер оешмага, ЖКХга урнашып, бүгенгесе көнгә кадәр шушында хезмәт итә. Намуслы эше өчен, фидакар хезмәте өчен хезмәт ветераны исемен йөртә. Алар икесе дә бер үк килеш, тигезлек яраталар. Шуңа әниебез дә бер урында, Новоспасск райпосында ипи пешерүче булып эшләп, бер оешмадан хезмәт ветераны исеменә лаек булып пенсиягә чыкты. Уллары Рафик Новоспасск бистәсендә яши. 2003 елны гаилә корып, яраткан тормыш иптәше Лилия Закария кызы белән уллары Тимурны дөньяга китерделәр. Наил уллары Ульяновск шәһәрендә гомер кичерә. 2014 елны ул да үзенә яр итеп, гаиләгә икенче чәчкә килен Лилия Ришат кызын китерде. Мәхәббәттә аларның уллары Радмир, кызлары Алина туды. Кадерле кешебез, син гомер буе без дип ақталып яшәдең дә, яшисең дә. Рәхмәт сиңа ихластан, миңа хатын-кыз бәхете татырга мөмкинлек биргәнең өчен. Мин гомере буе сөеп һәм сөелеп яши алдым. Шул үзе зур бәхет ул җаным. Раббым, алдагы көннәрдә дә бала-оныкларыбызның бәхетләренә куанып, бергә-бергә тигез, матур гомер итик. Саулыгың алтыным какшамасын, мәхәббәтебез 100 яшькәчә сүрелмәсен. Тагын бер ел үтеп китте менә. Бер көн кебек кенә тоелды. Әле кичә генә язлар иде, җәйе, көзе кая югалды. Әллә безнең мәхәббәтме көчле? Сизмибез дә вакыт агышын. Ишетәбез икебезнең бергә ярсып типкән йөрәк тавышын. Бер-беребез өчен янып, көеп, яшибез без сөеп, сөелеп. Яшь чактагы кебек элеккечә яратабыз һаман өзелеп. Туган көнең котлы булсын бәгърем, йөзләреңдә кояш балкысын. Насыйп итсен 100гә хәтле җитеп, күрергә шул кояш яктысын. Яраткан әтиебез, иң кадерле бабакаебыз. Бүген юбилей көнендә нинди сүзләр табарга да аптыранып торабыз. Иң матур дөньяда булган сүзләрнең тагы да күрклерәкләренә лаек син. Без балаларыңны син иң кадерле, иң кыйммәтле бүләк итеп, өреп, сөеп кенә үстердең. Бер кайчанда без берни дә кирәксенмәдек. Бар затымда Аллага шөкер бар иде. Балачагымны мин гүзәл әкияттә искә алам. Син әткәебез безгә бар яктан да тик үрнәк кенә идең. Әтиебезнең күркәм сыйфатлары булса әгәр һәрбер ир атта, бар хатын-кыз көчле терәк тоеп яшәр иде дибез рәхәттә. Сабыр хылык, тынгы белмәс йөрәк, уңган куллар, әти куллары. Әтиебезгә Ходай гомер бирсен, тигез булсын тормыш юллары. Киңәшләрең һәр чак төпле синең, ярдәмеңне тоеп яшибез. Синең белән һәр көн чын йөрәктән горурланып әти яшибез. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрми, гомер көзен тыныч каршыла. Рәхмәтебезне әйтеп газиз кешебез, баш иябез синең каршыңда. Хөрмәтле Рөстәм Хакимович, юбилей тантанагыз котлы булсын. Алдагы җыр да бары сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз.
Ballar tağını jirge yavdılar. Sina bulgan sebebimni kabat sina yetmiler. Ballar yavatınına Könlümü sina aşkına. Aşa başa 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 Gidirken yanlarıma. Ballar yavatınına Könlümü sina aşkına. Aşa başa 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 Gidirken yanlarıma. Parlar koyunlarını kopkoşurundan aldılar. Yüreğini yatmadılar, uğra bağla olmuyorlar. Parlar yavatınına, könlümü sina aşkına. Boşa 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 gelirken yanlarıma. Parlar yavatınına, könlümü sina aşkına. Boşa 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 gelirken yanlarıma. Yıllar tındı, minim könlüm zilzile. Süyük işli davul iken çınlap süysen sizlere. Süyüğünün davalında varmayı uşağı sangına. Uşa başa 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 gelirken yanlarıma. Süyüğünün davalında varmayı uşağı sangına. Uşa başa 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 gelirken yanlarıma. Boşa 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 gelirken yanlarıma. Ballar yavatınına könlümü sina aşkına. Boşa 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 gelirken yanlarıma. Hey hey boşa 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 gelirken yanlarıma. Boşa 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 gelirken yanlarıma. Boşa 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 gelirken yanlarıma. Хамзин Рөстәм Хакимулын 60 яшьлек юбилейлы туган көне белән шын күңелдән кайнанасы Динюшева Фәрхинур Шәмсир-Исламовна, Яңа Яндык авылыннан Биктимировлар гаиләсе, Урта Терешка авылыннан Арифуллиннар гаиләсе, Самара шәһәреннән Гилазиевлар гаиләсе, Урта Терешка авылыннан Исхаковлар, Хамзиннар, Рахимовлар гаиләләре, Новоспаск бистәсеннән Давыдовлар гаиләсе, Сызрань шәһәреннән Измайловлар гаиләсе, Уфа һәм Сызрань шәһәрләреннән Динюшевлар гаиләсе, Новоспаск бистәсеннән Бәшаровлар гаиләсе ихластан котлап, шулай ук йөрәк түрләрендә булган изге теләкләрен җиткерәләр. Сөекле киявем, абыебыз, энебез, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Иратлар бу тормышта өч биеклек алырга тиеш диләр. Син эшне генә түгел, меңнән артыкны алгансыңдыр. Тормышның бар ягыннан да өлгерергә тырышасың. Дөньяны куа-куа, менә сизми калдың шундый олы юбилееңа җитүеңне дә. Ләкин син һаман шундый ук яшь, дәртле, гел эшләргә генә омтылган кеше булып торасың. Әйтәләр бит, һәр олы ир-атның артында шундый ук олы хатын тора диеп. Бу хак сүзләр. Гаиләңнең тынычлыгын, иминлеген барлаучы хатын Марифәбез ул. Аңа сиңа аны бәхетле итеп яшәвегезгә бары бишле билгесе куясы килә. Мәхәббәттә туган балалар да бик матур булып чыкты. Оныкларыгыз күз тимәсен сездәй күрклеләр. Гомернең һәр көне имин булсын һәм куелган бар максатыңа иреш. Кыйммәтле кешеләр белән очраш, гаиләңне елмаю белән сөендер. Һәр иртә ниятләгән барлык эшләреңне дә эшләп өлгер. Ә бүгенге бәйрәмең күңелле булсын. Иң мөһиме, җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. 60 төрле төскә без буядык кәефләрне. Ташладык бөтен уйларны, бәрдек бөтен эшләрне. Бүген юбилей киявем каршы ала таң белән. Насып итсен якыныбыз яшәү тыныч җан белән. Ни телиек? Бар затың бар, тулы синең тормышың, көтеп торсын алда сине бары якты уңышың. Йөрәгең дә
армый-талмый, бер туктамый эшләсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Рәхмәт, онытмаган өчен туганлык хисләреңне. Утырып бер җыр тыңла әле, онытып бар эшләреңне. Хөрмәтле Рөстәм Хакимович, якыннарыгыз сайлаган җырны сезнең игътибарга тапшырабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларым сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен.